Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Мәҗит Гафури. Кәзә менән төлке. Хис исәпһез һауһагандар бер вакыт төлке кәзә. Бер йотымда һау таба алмай, белмәйләр нишләргә лә. Эзләй торгач иске ташландык куены таптылар. Тәрәнме? Һавы бармы? Дип куега бактылар. Бик тәрән түгел. Һавы бар. Булды бит, дидәр теләк. Инде һуң нишләргә безгә? Һау алырга юк күнәк. Төлке бер хәйлә менәндер һикереп төшә лә һау үсә. Төлке артыннан кәзәлә дөп итеп һикереп төшә. Һәм икәүһе һауга кандылар. Кәрәкмәй инде һау. Һау менән эш бетмәй бит, мөмкин түгел бынан сыгу. Төлке әйтте. Әй, һин кәзә, аяк үрә бас һин элек. Мин сыгарырмын һине, үзем элек һикереп менеп. Кәзә һүзһез басты. Төлке өстенә һикереп менә. Кәзә өстенән һикерде, якты дөнья өстенә. Инде, дуст, мине сыгар, дип тилмереп кәзә көтә. Төлке. Эй, ахмак, кәзә, диде, куе янынан китә. Бында ла бер һүз әйтеп китү мөмкин. Асын дустан гына файда көтү мөмкин. Төлке күк хәйләкәр дустка ышанһаң, кәзә күк үзең һәлак итү мөмкин. Әкиятта хакыйкать.